Хәерле көн, милләттәшләр! Безнең студиябезнең кунагы Азат Мөнир улы Мөхәммәтҗанов, Башкортстан Республикасыннан килгән кунак. Азат Мөнирович, сәламлибез сезне. Татар халкы белән нәрсә берләштерә? Менә шул сораудан башлыйк әле сезнең белән. Э, татар халкы белән нәрсә берләштерә? Мин үзем үзем э, үзем татар, шуның өчен э, туганмын мин Башкортстанда, Бәләбәй районында. 57 елны. Бүгенге көндә Башкортстанда яшәп, республика клиник дәваханәсендә инфекция авыруларын дәвалау дәваханәсендә баш табиб булып эшлим. Татарлар мин үземнең телемне һәрвакытта онытырга тырышмадым. Безне мәктәптә укыткан вакытта да туган теле, татар теле, әдәбиятын укыттылар. Без Тукай шигырьләрен ятлап укыган, бүгенге көнгә хәзер Тукайны яратып, аның шигырьләрендә тәрбияләнгән кешеләр. Менә ничегрәк ул, гомумән, теге мәктәпләрдә, дәресләрдә, ул бит инде гаиләдән дә килә. Әгәр дә сез гаиләдә татарча аралашасыз икән, тормышта да сезгә ничектер аралашу җиңел булачак. Менә сезнең гаиләдә нинди җырлар тыңладылар, ничек аралаштылар дип әйтик? Безнең гаиләдә без үзебезнең оныкларны татарчага өйрәтәбез. Минем кызым, минем бер кызым бар, Гөлназ исемле, ул да татарча сөйләшә, кияү, кияү татарча сөйләшә. Оныкларыбызны өйрәтәбез. Оныкларыбызны үзебезнең туган телдә, туган җырларыбызны тыңларга яратабыз без. Татар халык эстрадасын тыңлыйбыз, телевизордан без карыйбыз сезнең тапшыруларны, төрле каналларны. Бүгенге көндә төрле каналларны карарга безнең мөмкинчелекләребез бар. Шуның өчен без бергә, шулай бердәмлек бөтен дөнья буенча татар халкы булган җирдә бит инде бөтен эшләр ут кебек бара дигәндәй. Без без үзебез бит инде тырыш халык, бер-беребезгә ярышып, бер-беребез белән ярышып дөнья көтәбез. Безнең беребез матур өй салса, икенчебез тагын да матуррак итеп салырга. Шуның өчен татар халкы бердәмлек булгач, бердәм булганда без алга китәрбез дип уйлыйбыз. Милләттәшләребез арасыннан менә кемнәр белән аралашасыз, ничек еш сөйләшергә, күрешергә туры киләме? Гомумән, Татарстан белән якын булу сезгә ничек ярдәм итә шул яктан? Без Татарстан белән табиб буларак без Татарстанның саулык саклау министрлыгындагы эшмәкәрләр белән, баш табиблар белән аралашабыз. Аларның тәҗрибәләрен өйрәнәбез, тәҗрибәләрен үзебездә кулланырга өйрәнәбез. Алар безгә килеп, безнең тәҗрибәләрне өйрәнеп, шулай аралашып бергә-бергә яшибез. Ә болай тормышта менә эшегездә сезнең бит шундый җитди вазифа йөкләнгән, бигрәк тә соңгы араларда табиб һөнәре ул инде әйтеп бетергесез хөрмәткә лаеклы һөнәр дип әйтик. Эшегездә менә еш аралашырга туры киләме? Татар телендә, гомумән республикада менә бу эше ничек куелган? Сезнең татар телендә аралашу коллегаларыгыз белән, мәсәлән, Әллә авырмы, барыбер теге профессиональ телдә аралашырга туры киләме сезгә? Ну, без менә конференция, киңәшмәләр вакытында очраткан вакытта барыбер татарча сөйләшәбез. Күбрәк инде профессиональ эш буенча барысын да татарча сөйләшеп бетереп булмый. Үзебезнең, ну, безнең бит инде медицина латин теле дә бар, рус теле дә бар. Аның белән шул телләр белән бергә бар аралашып, бер-беребезне аңлыйбыз. Ә болай әйттегез инде гаиләдә дип, менә оныкларга, үзегезнең балаларга дип әйтик, киләсе буынга татар телен тапшыру ни өчен мөһим дип саныйсыз сез? Теле булган, иле булган, телне белгәннәр, алда безнең менә шушы татар халкы гомергә гомергә без бит инде Рәсәй буенча татар халкы икенче урында бара исәпләү буенча. Шуның өчен бу тел югалмасын өчен үзебезнең менә туганлык республика Башкортстан, Татарстан бит инде бергә, шул татарлар белән бергә бергә булып, бергә яшәргә оныкларга өйрәтәбез татар телен. Шул татар теле югалмасын, татар теле югалмаганда без горур халык булып калырбыз дип уйлыйбыз. Монда бит әле аралашу гына түгел, менә татарларның берләшүе дә кирәк. Күреп торабыз менә шушы Төрле чаралар ярдәмендә дә татарлар бөтен дөньядан киләләр. Аннары инде бөтен дөнья буйлап сибелгән. Сез әйтеп киттегез, менә бик дөрес. Без илебездә дә халык саны буенча икенче урында барабыз дип. Менә Шул яктан безнең бит горурланырлык татарларыбыз да бар, бөтен Россия күләмендә танылган, дөнья күләмендә. Менә шул уңайдан аларның танытуы һәм татар теленең киләчәктә үсеше өчен сезнеңчә тагын нәрсәләр эшләргә кирәк икән, нәрсәләр башкарырга? Менә конгресслар, очрашулар ешрак булсын. Ул конгресслар, очрашулар татар телендә алып барса, без үзебезнең телне онытылмаячакбыз. Шуның өчен бу безнең очрашулар ешрак булып торса, без бердәмлек бердәмлек безне тагын да көчлерәк булыр дип уйлыйбыз. Аннары сезнең үзенчәлекле өлкә дип әйттек, шул ук медицина өлкәсе. Ләкин медицина өлкәсендә дә безнең илебез дөнья күләмендә танылган хезмәткәрләр шактый күп. Сезне дә ул исемлеккә кертергә була. Менә бу каян килә дип уйлыйсыз? Безнең Мәскәүдә дә күп алар, шул ук Санкт-Петербургта да, башка төбәкләрдә дә менә татарлар нәкъ менә медицина өлкәсендә югары дәрәҗәләргә ирешкән. Нәрсәгә бәйле дип саныйсыз моны? Бу татар халкы бит инде ул элек-электән үк тырыш, шул үзенең тырышлыгы белән шушылай менә безнең илгә шундый таныклы шәхесләр чыкты. Әгәр дә тырышып эшләмәсәләр, тырышып укымасалар, без үзебезнең милләтне югалтырга да мөмкинбез. Шуның өчен бу шәхесләр безнең бөтен дөнья буйлап, бөтен ил буйлап татар халкы бар икәнен күрсәтеп, бар икәнен белдереп, яшәп, эшләп яталар барсы да. Менә кемнәрне әйтер идегез татар милләтеннән, менә сез күзәтеп барасыз дип. Монда үзегезнең һөнәр генә түгелдер бәлки, бәлки башка өлкәләрне дә алырга буладыр. Менә кемнәр татар халкын безнең инде безнең безнең коллега инде Ренат Акчурин бар. Безнең вице-премьер Хуснуллин татарлардан, татарлардан хәзер нигә ничек дип әйтәм, правительство халыклар безнең татар халкы арта башлады. Алар бары бердәмлек күрсәтеп, бер-беребезне ярдәм итеп торалар. Шуның өчен ул бердәмлекне безнең күрсәтә. Аннары сез әйттегез җитәкчеләр дип, менә җитәкчеләрнең роле нинди? Нәкъ менә милләтне үстерүдә, монда бит әле төрле төбәкләрдә җитәкчелек милләткә дә төрлечә мөнәсәбәттә булырга мөмкин. Ә сез ничек уйлыйсыз? Нәкъ менә аерым урыннарда, күрше республикаларда булсын, башка илләрдә булсын, җитәкчеләрнең әһәмияте нинди? Нәкъ менә телне үстерү юнәлешендә. Ну, һәрбер менә һәрбер өлкәдә бит инде бар менә ни татар мәктәпләре, безнең республикада тоже бар татар мәктәпләре укырга. Ул бит инде җитәкче җитәкчелекләрдән күп ни зависит итә дигәндәй. Шуның өчен татар телен үстерүгә, татар теле, татарлар бердәм булырга һәрбер төбәктә, һәрбер республикада җитәкчеләр каршы төшмиләр. Аның өчен бөтен бөтен мөмкин бөтен мөмкинлекләр бар, әйе, шуның өчен без югалмабыз дип уйлыйбыз алдагы. Ә Татарстан белән мөнәсәбәт ничек менә башка аерым алганда республиканың менә сезнең өлкәдә дип әйтик инде элемтәдә торасызмы һәрвакыт сөйләшеп? Без һәрвакыт элемтәдә торабыз үзебезнең коллегалар белән. Алар безгә килеп йөриләр кунакка, кунакка безнең тәҗрибәне өйрәнергә, без аларның тәҗрибәсен өйрәнәбез. Барыбер бергә яшибез. Мәскәүдә конференцияләрдә очрашкан вакытта тоже шулай бергә общаться итеп, бер-беребез белән ярышып та яшәргә дибез. Ә татар халкы нәрсә аера дип уйлыйсыз менә? Әйтәләр бит, татар халкы кемдер әйтә тыйнак ул ди, кемдер әйтә киресенчә, татарлар әзрәк әрсезрәк була дип. Менә сез ничек уйлыйсыз, нинди сыйфатлар хас татар халкына? Ну, татар халкы, сез дөрес әйтәсез, тыйнак, тәртипле и эшчән татар халкы. Ә дөнья күләмендә менә әйтеп киттек инде без, шулай ук нәрсә аера? Менә бу, бу җитәкчеләрнең яңадан шул сорауга кайтсак, җитәкчеләрнең дип әйтик инде, уңышка ирешкән кешеләрнең сере нәрсәдә аларның? Тамырларындамы, менә бу династияләрдәме, нәрсә? Мин уйлыйм тамырларында дип. Ул уже ана сөте белән кергән тамырларда, ул нигә уже ана сөте белән кергән и аның өчен бөтен мөмкинлекләр төзелгән дип уйлыйм. Ә гаиләләрдә нәрсәне үстерергә кирәк менә сезнеңчә? Балалар белән ничек аралашырга кирәк? Чөнки соңгы арада барыбер яшерен батырын түгел, инде мәктәпләрдә дә татар теле белән хәлләр бик үк яхшы дип әйтмиләр. Башка мөнәсәбәтләрдә менә сезнеңчә мәдәнияттә булсын ул, мәгарифтә булсын, нәрсәләрне эшләргә кирәк, нәкъ менә татар теле алга таба үссен өчен? Ну, татар теле алга барыр өчен мәдәнияттә, мәктәпләрдә, мәктәпләрдә инде дәресләр барырга тиеш. Ну, бездә республикада бу дәресләр татар теле, татар теле әдәбияты, туган тел дәресләре барсы да бара. Мәдәният өлкәсендә алмаш концертлар булырга тиешләр. Сезнең Галиәсгар Камал спектакльләре, гастрольләре менә бездә Башкортстанда аны көтеп алалар. Безнең Башкортстан артистлары сездә Татарстанда Башкорт академия драма театрлары килеп гастрольләрдә йөриләр. Шулай үзебезнең менә табиблар арасында бергә-бергә шулай бергә яшәп нитсәк, безнең татар теле югалмас дип, татар халкы гел алда бар дип уйлыйбыз. Татар халкына менә сездән теләкләр дә ишетәсе килә. Менә нәрсәләр теләр идегез киләчәктә үсеш өчен дип әйтик? Киләчәктә иң беренче мин бөтен халыкка саулык телим. Бүгенге көндә саулык безнең проблемасы нык алга чыкты. Шуның өчен сәламәт булыйк, бердәм булыйк, бергә булыйк. Бер вакытта да без югалмабыз ул вакытта. Менә бу бик авыр вакытлар дип әйттегез. Хәзерге вакытта менә ничегрәк инде бераз җиңеләйдеме һәм киләчәктә табибларга карата мөнәсәбәт үзгәрер дип саныйсызмы сез? Табибларга кара мөнәсәбәт үзгәрде, үзгәрәчәк. Алдагы көннәрдә безнең әле менә ничек дип әйтим, пандемия әзрәк чирләр кәмеде. Халык барыбер әзрәк без ничек дип әйтим, менә үзебез тәртип кагыйдәләрен әзрәк сакламый башладык. Менә соңгы вакытта чирләр арта башладылар. Шуның өчен без вакцинация, ревакцинация үтәргә тиешбез. Үзебезнең үзебезнең саулыкны сакларга иң беренче без саулык безнең үзебездән зависит итә. Һәм әңгәмәбезнең ахырында менә милләттәшләребезне киләчәктә нинди язмыш көтә? Ничегрәк булыр икән ул? Менә халык саны исәпкә алды. Сан ягыннан дип әйтик инде, сыйфат ягыннан, милләтебезнең гомумән үсеше ягыннан сез нәрсәләр көтәчәк дип уйлыйсыз алга таба? Мин башта әйтеп киттем, без бит инде татар халкы икенче урында бара. Безнең милләт артыр дип уйлыйм, без шул цифрларны югалтмабыз дип уйлыйбыз. Шуның өчен бердәмлек булсак, бергә булсак, без гел алда булырбыз, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Азат Мөнир улы Мөхәммәтҗанов иде безнең әлеге студиянең кунагы. Бик зур рәхмәт сезгә, сау булыгыз.